Кызлар, бер бик тәмле закуска күрсәтәм стилгә матур да, менә шундый тарталетка аласыз. Кызыл чөгендер белән сарымсак, чеснокны майонез белән бутыйсыз да. Һәм аласыз тавык йомыркасының сарысын, теркадан булдырылган. Ашайтып үстенә саласыз да. Һәм бер кисәк менә шушындый селедка. Менә сезгә җиңел генә, җайлы гына сельдь под шубой. Матур да, табынга да. Менә шундый сезгә бер тәмлүшкә. Ясап карагыз. Бик җайлы. Bu saat var mı? Kvartadan kildo.